Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. 1565 миллиард сумлык үзебездә җитештерелгән товар, 78437 мең сум уртача хезмәт хакы. Әлмәт районы һәм шәһәр советлары депутатлары утырышы узды. В прошлом году закупили достаточно много техники. Озна кайда зур вакыйга. Устай авылында яңа модульле фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Яздырулар, давление өлчәүләр, күз басымнарын, һәм дә инде башка күп төрле җиһазларыбыз бар. Язгы ташу ярсу була. Тихоновка халкы су басуга әзерләнә. Су басу алар өчен куркыныч төш кебек. Бүген Әлмәт районы һәм шәһәр советлары депутатлары 2023 елга нәтиҗә чыгарып, агымдагысына бурычлар билгеләде. Уртак сессия фабрика яшьләр үзәгендә узды. Утырышта шулай ук Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин да катнашты. Район башлыгы Тимур Нугуманов чыгышынан күренгәнчә, Әлмәт районы республикада барлык күрсәткечләр нәтиҗәсендә югары позициядә кала һәм 2023 ел нәтиҗәләре буенча Татарстан берәмлекләренең социаль-икътисади үсеше рейтингында 3нче урынны били. Районга республика сәнәгать җитештерүенең 30%-тан артыгы туры килә. Район предприятиеләренең җитештергән товарлары, эшләре һәм хезмәтләре күләме 1 триллион 565 миллиард сум тәшкил итә. Бу барлык республика күләменең 33% дигән сүз. 2022 ел белән чагыштырганда районда урта һәм кече бизнес субъектларының җиде үз мәшгульләрнең саны 30%-ка арту күзәтелә. Моннан тыш районда аккредитацияле 535 эш урынына исәпләнгән 6 сәнәгать паркы бар. Что характерно, увеличение количества МСП не происходит в ущерб налоговым отчислениям. Шунысы игътибарга лаек, кече һәм урта эшмәкәрләрнең артуы салым кертемнәренә зыян китерми. Ягъни без салым оптимизациясе өчен зуррак предприятиеләрне таркатудан китә алдык. Мөһим бурыч җитештерү сәнәгать инфраструктурасын алга таба да үстерү, арендаторларны кабул итәргә әзер парклар һәм сәнәгать мәйданчыклары булдыру. Арендаторов без необходимости долгой подготовки к запуску производства и капитальных вложений в инфраструктуру. Торак фонд артуы да күзәтелә. Узган елда 125 мең квадрат метр торак кулланышка тапшырылган. Булган күп фатирлы йортларны капиталь төзекләндерү дәвам иткән. Төрле дәүләт программалар бәрабәренә районда яңарту темпы башка еллардан ким бармаган. Мисал өчен безнең ишегалды программасы буенча 86 йортны берләштергән 41 ишегалды төзекләндерелгән. Агымдагы елда да бу эш дәвам итәчәк. Калабызда 35, авыл җирлекләрендә бер ишегалды яңарачак. Яңарту узган елда җәмәгать транспорты паркында да күзәтелде. Ул бер юлы 21 берәмлеккә артты. Җирле бюджет хисабына 5 троллейбус, Татнефть компаниясе тарафыннан 3 электробус, республика бюджеты хисабына 6 Нефас һәм 7 Газель Next автобуслар кайтарылды. Ведется работа по совершенствованию схемы движения. Хәрәкәт схемасын камилләштерү буенча эш алып барыла. Яндекс компаниясе белән берлектә пассажирлар агымына анализ үткәрелде һәм расписание оптимальләштерелде. Яндекс карта һәм Яндекс Go онлайн сервисларында транспорт хәрәкәтен күрү мөмкинлеге өстәлде. Шулай итеп, шәһәр яны маршрутларын да ныгытырга мөмкинлек артты. На которые мы в прошлом году закупили достаточно много техники. Район башлыгы чыгышынан күренгәнчә, әлмәтләрнең табигый кимүе 59%-ка арткан, ә туучылар саны 6%-ка кимегән. Бу өлкәдәге вазгыятьне яхшырту өчен безгә халыкны сәламәт яшәү рәвеше, спорт һәм актив хәрәкәткә тартырга кирәк дип башлык. Әмма моның өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Мисал өчен, Россиядә популяр булган 149 спорт төренең 62-се Әлмәттә үсеш алган. Әлбәттә, инде бу юнәлештә Татнефть компаниясе зур ярдәм итте. Күп санлы спорт комплекслары төзүдә, калабызны велоинфраструктура үзәгенә әверелдерде. Төрле бәйге һәм марафоннар уздыруда теләктәшлек күрсәтте. Сүз уңайыннан Татнефть компаниясе калабыз белән бергә авыллар үсешенә дә лаеклы өлешен кертүен дәвам итә. Компаниянең грантлар бәйгесе нәтиҗәсендә авыл халкын су белән тәэмин итүгә генә дә 8,9 миллион сум күләмендә акча юнәлтелгән. Алдагы елларга куелган күп санлы бурычлар исемлегендә район башлыгы авыл хуҗалыгы үсешен дә атап китте. Узган елда районда 62600 гектар чәчүлек мәйданнарының 39 меңендә бөртеклек һәм кусаклы культуралар, 8 гектарында яшелчә икелгән. Корылыкка карамастан хуҗалыклар гектарыннан уртача 16,6 центнер ашлык җыеп алган. У нас есть ряд проектов, о которых мы договаривались неоднократно с инвесторами и государственными. Безнең инвесторлар белән сөйләшеп куйган берничә проектыбыз бар. Тик төрле сәбәпләр аркасында башлыча корылыкка була, алар кичектерелеп килде. Хәзер безгә авыл хуҗалыгы министрлыгы белән бергә аларны тормышка ашыру механизмнарын уйларга кирәк булачак. Механизмы и пути реализации, наконец, уже этих очень серьезных, амбициозных проектов, которые
продвинут нашу отрасль сельского хозяйства значительно вперед. Сессия утырышында Әлмәт шәһәр советы депутаты Артур Плешков, Ризаддин Фәхреддин исемендәге беренче гимназия директоры Фируза Вәлиуллина, Татарстан Республикасы 6-нчы Чакырлыш дәүләт советы депутаты Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Ринат Нугайбеков чыгыш ясады. Ринат Ординатович Татнефть компаниясенең үсеш юнәлешләренә шул исәптән социаль өлкәдәге максатларына да тукталды. Әлбәттә, ул заманча технологияләр һәм шул технологияләрне тормышка ашырырдай белгечләр әзерләргә бәйле. Моның ачык мисалы Югары нефть мәктәбе. Утырышта катнашкан республика премьер-министры Алексей Песошин Әлмәттә кече һәм урта бизнес үсешенә уңай бәя бирде. Илнең азык-төлек иминлеген тәэмин итүне иң мөһим бурычларның берсе дип атады. Әлмәт районының авыл хуҗалыгы өлешендә күрсәткечләрне яхшырту мөмкинлекләре бар. Бу юнәлештә эш алып барыла, уңай динамиканы сакларга кирәк дип ассызыклады премьер-министр. Чара ахырында бүләкләр тантанасы булды. Ознакай районы авыл җирлекләрендә исә хисап җыелышлары уза. Атна дәвамында шундый чаралар Микулино, Вахитов, Кәкриелга, Чимадур, Бирючевка авыл җирлекләрендә үтте. Урсай авыл җирлегендә исә халык өчен икеләтә бәйрәм булды. Бу көнне яңа модульле фельдшер-акушерлык пункты да ачылды. Анда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Урсай авыл җирлеге үз эченә 2 авылны ала. Урсай һәм Мөслим авыллары. Биредә барысы 782 кеше яши. Хуҗалыкларда 298 ире мөгезле терлек асрала. Шуларның 128-е савым сыеры, 178-е симертү өчен асрала торган мал. Шулай ук 234 баш сарык һәм кәҗә, 979 кош-корт асрала, 76 баш умарта тотыла. Хисап җыенында катнашучылар алдында еллык эш йомгаклары белән Урсай авыл җирлеге башлыгы Зилара Рәхимҗанова чыгыш ясады. Чарада шулай ук Мөслим авылында туып үсеп, авылны саклап калу өчен бөтен көчен биргән бүгенге көндә крестьян фермерлык хуҗалыгын җитәкләүче Ландыш Закирова да катнашты. Әлеге хуҗалык районда алдынгылар рәтендә бара. 500 башка якын ире мөгезле терлек асрала. 2500 гектар мәйданда чәчүлек җирләре бар. Халыкка хезмәт хакын халыкка бирә барабыз. Налогларын түлибез, алган лизинговыйларны алганнан түләп барабыз. Бөтен менә бу авылда булган бөтен бәйрәмнәрдә катнашабыз. Инде үзебезнең авыл җитәсен халыкка ярдәм итмичә, үзем шунда яшәгәчтен, үзем шулны кылгачтын, авылны саклап калырга дигән бөтен өмет инде шушы авылда яшәтергә, авылда яшәргә, хуҗалыкны алып барырга. Урсай авыл җирлегендә федераль программаларда тормышка ашырыла. Шуларның берсе Мөслим авылында ачылган өр-яңа фельдшер-акушерлык пункты. Рәхмәт безнең үзебезнең җитәкчелеккә, республика җитәкчелегенә менә шушы программага безнең районыбызда шуны керткән өчен район башлыгына Марсель Фаришка бик зур рәхмәт. Без шушы именно Мишәр Мөслиминә бәләки генә авылга менә шушы ФАП программа керткән өчен без бүген аны ачып җибәрдек. Яңа ФАПның фельдшеры Шулпан Ибраһимова Мөслим авылында әле 2023 елның август аеннан гына эшли. Пункт ачылганчы халыкны клуб бинасында кабул итә идек. Монда шартлар бөтенләй башкача ди ул. Монда кешегә беренче ярдәм күрсәтү мөмкинлекләре бар. Төрле процедуралар үткәрергә, йөрәк яздырулар, давление үлчәүләр, күз басымнарын һәм дә инде башка күп төрле җиһазларыбыз бар. Мондый заманча уңайлыклар сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында булдырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Су ташу быел нәрсә күрсәтер? Күпмегә су күтәрелер. Бу хакта да халык борчыла башлаган. Бигрәк тә елга күл янында яшәүчеләр быел нәрсә күрәчәген күз аллый. Тихоновкада яшәүчеләр язгы су ташуга хәзердән үк әзерләнүне сорый. Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Быелгы язны елга күлләр янында яшәүчеләр куркып китәләр. Речная урамындагы яшәүче халык әлеге матурлыкны ай ярымнан соң нинди булачагын күз алдына китерәләр. Су басу алар өчен куркыныч төш кебек. Екатерина Мурлина өчен язгы су басу елдагыча куркыныч күренеш. Аның әйтүенчә, бу йортны су баса, капка төбе ишек алды тула су белән ди ул. Бу низагны ул үзе генә берничек тә йөреп чыга алмый, ә быелгы кар күплеге аны тәмам борчуга сала. Бу хәтле кар эреп кая агып бетәр. Язга ипи киптереп, сөтне суытып куярга инде ди апа. Өйдән чыга алмавын исәпләп. В этом году очень ожидается сильное наводнение, потому что снега больше, чем Быел су басуы нык була. Кар бик күп быел. Монда шишмә дә бар әле, аннан да су ага. Безне быел су баса инде. Су китми монда. Заработает хорошо, заработает, вода вся здесь будет застаиваться, она не проходит. Анна Ларина Тихоновкада инде 12 ел яши. Әле бер елны да су басмыйча калганы юк ди. Быел декабрь айы җылы булу сәбәпле инде яңа ел алдыннан базга су төште дип сөйли Анна Ларина.
Пожелание, чтобы пришли, посмотрели. Безнең бер теләк, карап китсеннәр иде инде. Тиз арада җылытса, су баса безне. Бу хәл ел сайын кабатлана. Кайгырабыз. У нас такая проблема есть. Поэтому вот переживаем, все переживаем. Бу атнадагы утырышта район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов җитәкчеләрне су басуларга каршы әзерлек чараларына җаваплы карарга чакырды. Су астындагы турбаларның авызларын чүп-чардан чистарту, боз тыгылу ихтималы булган җирләрне контрольдә тотарга кушты. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Раил Латыпов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. 14 февраль кичке сәгать 4-тә Әлмәт районында ВАЗ-2104 белән Nissan берлешкәндә 83 яшьлек пассажир һәлак булган. Үлем ошыгыш ярдәм машинасында теркәлгән. Беренчел мәгълүматлар буенча Рус Акташы Куза юлының 7 километрында 57 яшьлек ВАЗ автомобиле йөртүчесе идарә итүне башкара алмаган. Нәтиҗәдә ул каршы як полосага чыга һәм чит ил машинасына бәрелә. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Машина йөртүчеләр тизлекне метеорологик шартларга туры китереп сайларга, куркыныч маневрлар, бигрәк тә каршы хәрәкәт полосасына чыгу белән бәйле хәлләрне үтәмәскә тиеш. Шоферлар һәм пассажирлар куркынычсызлык каешлары белән бәйләнгән булырга, балаларны балалар тоткарлау креслоларында йөртергә тиеш. Үзәк банк мошенниклыкка каршы көрәшү өчен яңа чара тәкъдим итте. Моның өчен токенизацияләнгән карталар кулланып банкоматка акча кертүгә лимит билгеләргә ниятләнә. Токенизация исә ул банк картасының реаль мәгълүматын, мәсәлән, номерын, срогын, иминлек кодын уникаль цифрлы идентификаторга, токенга алмаштыру. Үзәк банк башлыгы Эльвира Набиуллина сүзләренчә, банк клиентлары бурычка алган акчаны мошенникларга ешрак күчерә башлаган. Кешеләр бер банкта кагаз акча белән кредит ала, аннары банкоматка килә һәм аны икенче банктагы куркынычсыз счетка, җинаятьченең исәп-хисап счетына күчерә ди ул. Изне бутау өчен мошенниклар бу банкта үз картасын кешенең түләү кушымтасына бәйли һәм кешенең әле генә кредитка алган акчаны салуы банкта бернинди дә шик уятмый. Мондый хәл килеп чыкмасын өчен токенизацияләнгән карталар буенча акча кертүгә лимит урнаштыру мәсьәләсен карарга тәкъдим итәбез, диде Үзәк банк башлыгы. На наш взгляд, должна быть защита не только со стороны гражданина с запретами, но должна быть усилена защита на уровне самих банков. Халык авыз иҗаты һәм тарихи истәлекләр әлеге ике төшенчәне калабызның төбәкне өйрәнү музеенда озак еллар бара торган музейда музыка акциясе берләштерә. Чираттагы шундый очрашуны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Воробушек летит, хвостиком вертит, а вы, люди, знаете, столы застилаете. Музейда музыка проекты кысаларындагы мондый очрашу Әлмәт музыка коллективының халык сәнгать иҗаты, этно сәнгать иҗаты бүлегендә укучылар өчен күптән инде гадәткә кергән, җайга салынган. Уку елы башлангач та студентлар айга бер тапкыр республикада яшәүче милләтләрнең гореф-гадәтләрен сәхнәләштерә. Инзилә Мустафинаның нәселдән килгән таланты бар. Туташының бабасы гармунда уйный, әбисе җырлый торган булган. Шуңа күрә ул бирегә укырга килгәндә. Беренче курстан ук төрле чараларда актив катнаша. Шул исәптән музейда музыка проектында да. Музей ул традициялар белән бәйле. Музейда атмосферны, аның спектакльнең мәгънәсе бүтән төрле бирелә. Балаларга да җиткерәбез һәм ни өчен музейда куябыз? Чөнки яшь буынны элекеге традицияларга, обрядларга дигәндә өндибез. Шуңа музейга ешрак йөрергә кирәк икәнлеген дә белдерәбез. Ой, Арсень сидит на скамейке, ой, Арсень считает копейки, ой, Арсень сидит на лавке, ой, Арсень считает булавки. Студентлар чыгышын тыңларга бу юлы 11-нче гомум белем бирү мәктәбенең 4-нче сыйныф укучылары килгән иде. Амелия Паймухина һәм Арина Саботинаның бирегә беренче генә килүләре түгел. Бу юлы да үзләренең кичерешләре белән бүлештеләр. Мне очень нравится этот музей. Очень весело, мы сюда ходим. Миңа бик ошый музейда. Бирегә инде икенче тапкыр киләбез. Һәр вакыт кызыклы уеннар күрсәтәләр. Бик ошый. Игры. Очень весело, нам нравится. Музейда музыка проекты биредә инде 10 елдан артык дәвам итә. Киләсе шушындый очрашу биредә март аеның 2-нче сишәмбесендә узачак. Рәдифә Нугманова, Раил Латыпов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Спорт яңалыкларына. Түбән Камада бокс буенча республика беренчелеге тамамланды. Турнирда 2008-2009 елгы 155 яшүсмер катнашты. Татарстанның иң көчле боксчылары арасында Нефть башкаласы спортчылары да. Дивон бокс клубы һәм юность спорт мәктәбе укучылары 2 бронза һәм 4 алтын медаль яулады. Икенче республика беренчелегендә Әлмәт боксчысы Шамил Газимагомедов иң яхшы техника өчен кубогы белән бүләкләнде. Үз авырлык категорияләрендә Рамазан Сәләхов, Роман Манукян, Шамил Газимагомедов, Илназ Юсупов җиңүчеләр булды. Ринат Шайдуллин һәм Егор Гудошников призерлар булды. Яхшы әзерлек дәрәҗәсен күрсәткән калабыз боксчылары март башында Пензада узачак Идел буе федераль округы беренчелегенә әзерлек өчен Татарстан Республикасы җыелма командасы составында урын яуладылар. Чебоксар шәһәрендә исә 18 һәм 21 яшькә кадәр кызлар арасында ирекле көрәш буенча Идел буе федераль округы беренчелеге узды. Әлмәт спортчысы Дарина Сабитова үз авырлык категориясендә мактаулы 3нче урынны яулады. Евгения Горшкова һәм Арина Алексеева лаеклы чыгыш ясап калабызга алтын медальләр алып кайтты. Әлеге округ ярышларында җиңү яулау кызлар өчен Россия беренчелегенә юллама булды. Һәм тагын бер мәгълүмат. Луч телекомпаниясе барлык кышкы балык тоту белән кызыксынучыларны безнең уникаль халык балыкчылыгы проектында катнашырга чакыра. Без астындагы балык тоту буенча ярышлар 2 мартта сәгать 10-да шәһәр күлендә узачак. Катнашырга 10 яшьтән өлкәнрәк булган барлык теләүчеләр чакырыла. Гаризалар 32-87-78 һәм 8-919-622-01-82 телефоннары буенча кабул ителә. Тулырак экраннарда QR-кодны сканерлап белә аласыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.